Yıkla ey kızım, jinem yoktu yıldızım. Bişik жырларын тыңлап үскән Динара Талипова бүген инде алар аша үз балаларын тәрбияли. Конкурста тәүге тапкыр катнашып, кызы белән 3-нче урын яуладылар. Бишик жырының сүзләрен әнисе, күен Динара үзе язган. Минемчә, элек тә бик матур бишик жырлары бар иде, хәзер дә бик матур жырлар чыгаралар. Алар барсы да миңа якын. Без дә теге моңлы гаилә дип әйтеп була, алар-аларны бик теге рәхәтләнеп, тынычлап тыңлыйлар. Хәзер дә йоклап китәләр. Тәтеш районыннан Василий Юнусов конкурста җиңгән бердән-бер ират ныклары өчен кадерле бабай да әле ул. Бәйгегә җибәргән видео язманы да бергә төшергәннәр. Үзләре милли киемнән кырга бәби арбасында алып чыкканнар. Бишек җырларын башкару гаиләбезнең матур бер гадәте ди. Йоклап сабыем, урак курсын әнең. Бу инде гаиләнең беренчедән тату бердәмлеге, гаиләдә татулык булса, җыр да бар, моң да була, балаларга, нукларга да яшәве дә күңелле. Конкурска 600-дән артык гариза кабул иткәннәр, иң кичкенә катнашучыга 3, иң өлкәненә 75 яшь. Алар Татарстаннан, күрше Башкортстан Республикасыннан, Ульяновскидан, чит илләрдән Афганстан, Казахстан, Узбекстан, Кыргызстаннан да кушылганнар. Бишек җыры бу дугага әйләнеп бара. Шуна мыңдай, мыңлай килеп чыгаң өзенен матур да бала да. Бала бит тугаштан ук иң беренче әнин тавышын ишетә. Әнин тавышын ишеткәч тынычлана. Катнашучыларның күбесе үз әсәрләрен Габдулла Тукайның Бишек җырына нигезләнеп иҗат иткән диештерүчеләр. Шулай да заманча алымнар кулланып башкаручылар да бар. Мәсәлән, Бишек җырын гитарага кушылып җырлаганнар. Яңа Бишек җыры дигән исем кушкачтан без тыңлап үскән Бишек җыры җыры түгел, ә менә яңа буын балаларын тәрбияли торган Бишектән үк тәрбияли торган җыр булырга тиеш бит инде. Шуңар күбрәк игътибар итәргә туры килде. Катнашучыларның 19-ы җиңүче Гран-приға Казаннан Ландыш Фазуллины ия булды. Җиңүчеләрнең Бишек җырлары телевидение һәм радиода да яңгыраячак. Сабирова, Рамзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы.